Doğan rayonu Әбдәшит башлангыч мәктәбе 4-нче класс укучысы Гарифуллина Ямилә, Мостай Кәрим, Бидәһит Халдар. Һәйкәл тора. Имеш һөйләйләр. Был Бидәһит Халдар һәйкәле. Бидәһитне ошо бакыр кеше. Бидәһитне хәтер әйт әле. Атаға күтәрелдек бергә. Йыгылыкта жәл бермәлде. Вакытлы саен әтерелдем мин. Ул мәңге һынга әйләнде. Кашында түтәл гөлдәр. Изге ялкын булып яналар. Баш өстендә таңдал коштар хайрай. Эргәһендә хайрай балалар. Артында уның сал бер катын. Ул инәһе, улдыр мөгаен. Нисәмә ел инде өнһеҙ илай. Халкын ташка терәп маңлайын. Еңел, кояш балкый бер битеңдә. Бер битеңдә моңлы ай һаман. Бер күҙеңдән шатлык нуры һибелә. Бер күҙеңдән әсе яш тама.